Сәлем, Азат. Сәлам. Күрәм, бүген син Шәрык клубына кичәгә килгәнсең. Хәлләр ничек? Аллаһка шөкер. Менә мин беләм, син Шәрык клубының ветераны. Менә Шәрык клубына күптән йөрисең. Кайсы елдан бирле син йөрисең монда? Шәрык клубына Казанга килеп эләккәннән соң 2007 елдан алып йөрим. Шушында кичәләргә килеп эләктем, аннары үзебезгә оештырырга туры килде. Һәм шул вакыттан бери Шәрык клубында монда. Шушында үземнең сөйгән ярымны таптым. Сөйгән ярым белән гаилә курдык, балабыз үсеп килә. Шуңа күрә Шәрык клубы минем өчен бик зур әһәмияткә ия. Менә бу бинада үтүче кичәләрнең мөһимлеге турында беренче сөйләсәң? Бу бинада искиткеч, үзенең уникальлыгы белән аерылып торган кичәләр уза. Чөнки менә әйтергә кирәк, хәтта кайсы бер авылларда да, кайсы бер район үзәкләрендә дә, бүтән бик күп җирләрдә дә мондый кичәләрне без күрә алмыйбыз, ләкин Казанның менә уртасында татар яшьләре җыелып, шундый аралашу, танышу, мотор кичәләр уздыралар. Алар бер-берсе белән аралашып кына калмый, алар бер-берсе белән элемтәләрен ныгыталар, алар бер-берсе белән үзләренең дусларын табалар, сөйгән ярларын табалар, алар берләшеп торалар. Һәм төрледән төрле белем алалар. Монда шулай ук төрек теле дәресләре, гарәп теле дәресләре уза, атна-кич программалары. Татар дөньясында булган искиткеч зур шәхесләр белән танышалар. Аларның әйтергә кирәк тәҗрибәсе, алар белән тәҗрибә уртаклашалар. Шуңа күрә Шәрык клубының әһәмияте искиткеч зур. Менә шундый хәбәр бар монда, бу бинаны сатуга куйганнар икән һәм дагы булган барлык милли оешмаларны урамга куеп чыгаралар. Син моңа бу хәбәрне ничек кабул иттең һәм дә фикерең моңа карата ничек? Бу хәбәрне бик сыкрап кабул иттек гаиләбез белән, чөнки инде шушы Шәрык клубына безнең бик күп вакытыбыз, бик күп иң истәлекле булган мизгелләребез бәйләнгән. Шушы Шәрык клубында инде безгә кадәр ничә татар әйтергә кирәк поколениялар инде шушы Шәрык клубында очрашканнар, берләшкәннәр, үзләренең театрларын булганнар, үзләренең күчмә ниндидер группаларны оештырганнар, бүтән татар яшьләре белән аралашуларны оештырганнар. Әйтергә кирәк, бу хәл белән бер дә килешәсем килми һәм бер кайчан да килешмәмен дип уйлыйм. Менә Азат, син бит инде теге безнең татар шул Казанда кайнап, бу бинаның әһәмиятлеге синең фикереңчә нәрсәдә? Нәрсә бирә бу милләт өчен? Файдалымы гомумән алганда бу бина милләт өчен? Бу бина милләт өчен файдалы, чөнки монда безнең Шәрык клубыннан каладагы тагын бик яхшы азатлык оешмасы, бөтен татар иҗтимагый үзәге һәм кебек оешмалар урнашкан. Һәм ул безгә тарихи әһәмияткә ия. Менә Сөембикә манарасы, Казан Кремле безгә ничек кадерле булса, иске татар визгәсе безгә ничек кадерле булса, Шәрык клубындагы бөтен татар җәмәгатьчелегенә, язучылар булсынмы, җырчылар булсынмы, журналистлар булсынмы, нинди эшлеклеләр булсынмы, бөтен безнең җәмгыятебезгә әһәмиятле бина булып тора. Ул безнең җыючы, ул безнең Казаныбыз. Менә без Казан эчендәге безнең Казаныбыз. Димәк, синеңчә бу бина үзенчә милләтнең йөрәге дип атасаңа була. Әйе, шулай дип атарга була. Бу бинадан үсеп чыкты Алтын Урда, бу бинадан килеп чыкты калган башка төрле оешмалар. Бу оешмалар бит алар берсеннән татарларны да, бүтән кешеләрне дә, бүтән милләтләрне дә начарлыкка өйрәтмиләр, начарлыкка өндәмиләр. Алар бары тик тагын да үзебезнең милли аныбызны күтәрү, үзебезнең традицияларыбызны белү, үзебезнең тарихыбызны белү һәм киләчәгебезгә аяк акыл белән карык дигән шигырьләр арасында шигырьләр белән яши хәзерге көндә Шәрык. Азат, менә син безнең җитәкчеләребезгә мөрәҗәгать итә аласың. Бу бина буенча, саклау буенча беренче сөйләсәң, яхшы булыр иде. Бу бинаны татар халкы өчен әһәмиятле булган бу бинаны саклап калсак иде, аны сатуга куюга мин каршы. Аны татар яшьләренә, татар җәмәгатьчелегенә калдырсалар иде. Рәхмәт.